Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. 18 катлы бәхет. Казанда социаль ипотека йортына күченгән 255 гаилә үй туе үткәрде. Аулак үй көрәш. Казанда үткән әнә шул исемдәге төбәкара проектының финал ярышыннан безнең репортаж. Баллы кирпич. Татарстанның атказанган укытучысы, язучы, популяр җырлар авторы Гөлнур Айзатның яңа китабы чыкты. Казанның Алексей Казимбек урамындагы социаль ипотека йортында яшәүчеләр үй туе үткәрде. Яңа йорт 18 катлы, биредә 255 фатир. Бу йортта табиблар һәм укытучылар яшәячәк. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов та катнашты. Шатлыклы вакыйгадан безнең репортаж. Күп катлы йортта торак сайлаганда нәкъ менә укытучыларга өстенлек бирелә. Аларны үй туйлары белән Рөстәм Миннеханов котлады. Рәхәтен күреп, балаларның игелеген күреп, туганнарыгызны чакырып, рәхәтләнеп матур итеп яшәргез. Иңгезгә теләкләр. Биредә 70 фатир укытучыларга тапшырылды. Бөтен уңайлыклар да тудырылган. Бу искиткеч программа торак мәсьәләләрен генә шишәргә түгел, укытучыларга карата хөрмәтне арттырып, яшь, югары белемле укытучыларны мәгариф өлкәсенә кертеп җибәрүдә зур урын алып тора. Барлык йортларда да ям, тынычлык, мәхәббәт, үзара аңлашу хөкем сөрсен. Тантанада 12 000 ноутбукка сертификат бирелде. Атна дәвамында аларны республика укытучыларына тараталар. 70%-ка эш техникасы тулысынча яңартыла. Бу республика тарафыннан мәктәпләргә ноутбукларның икенче партиясе. Рөхсәт итегез сезгә барлык укытучылар исеменнән рәхмәтебезне җиткерергә. Сезнең укытучыларга карата булган игътибарыгыз һәм ихтирамыгыз безнең өчен бик мөһим. Шәкуровлар гаиләсе 3 бүлмәле фатирга күченә. Моңа кадәр алар 2 кечкенә балалары белән 1 бүлмәле фатирда яшәгән. Яңа йортны яшь гаилә социаль ипотека буенча алган. Алия башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли. Күп катлы йортта укытучылар гына түгел, медицина хезмәткәрләре һәм ятим балалар да яшәячәк. Мондый күңелле мәшәкатьләр тагын да булып торсын дип кенә телисе кала. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга. Казанда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә яңа төр ярдәм кертелде. Хәзер алар юлга озату хезмәтеннән файдалана алачак, ягъни аларга волонтерлар аэропортка, автовокзалларга һәм тимер юл вокзалларына барып җитәргә ярдәм итәчәк. Әлеге ярдәм чарасы хәрби хезмәткәрләрнең 10 яшькә кадәрге 2 һәм аннан да күбрәк балалары булган гаиләләренә кагыла. Бу хезмәттән файдалану өчен Добрый Казань, игелекле Казан үзәгенә 558 74 18 телефоны буенча шалтыратырга кирәк. Исегезгә төшерәбез. Казанда махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә адреслы ярдәм әзерләделәр. Аларның балаларына 1711 транспорт картасы бирелде. Шул карта ярдәмендә 67 000 бушлай сәяхәт кылынды. Моннан тыш Батыр картасы буенча балалар 25 000 тапкыр спорт комплексларында, музейларда, концертларда, циркта тамашалар карады. Башкалабыз Казанда Лисичанс турында беренче фото күргәзмә ачылды. Фотограф Михаил Захаров танылган журналист Светлана Белова белән бергә бер атна дәвамында Луганск халык республикасында булып кайттылар. Биредә алар хәрбиләр һәм җирле халык белән очрашып, уникаль фотографиялар сериясын ясадылар. Монда һәр кадр үзе бер тарих. Михаил Захаровның объективында хәрбиләр юк диярлек. Һәрбер фото уникаль, бернинди ясалма кадрлар юк. Биредәге тормыш ничек бар, шулай күрсәтелгән. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне Динә Нәҗметдиновага бирәм. Хәерле иртә. Эфирда авыл сулышы сәхифәсе. Сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Чаллы икмәк комбинатында булды. Беренче департамент тәүлегенә 75 тонна икмәк күмәч ризыклары җитештерә. Татар милли тәмтымнары заманча автомат линиясендә тәүлегенә 2 тоннага кадәр җитештерелә. Икенче департамент яки яңартылган производстводан тора. Биредә тәүлегенә 90 тоннага кадәр икмәк, батон һәм 5 тоннага кадәр татлы камыр ризыклары пешерелә. Рөстәм Миннеханов икмәк күмәч цехы эше белән танышты. Предприятие хезмәткәрләре белән аралашты һәм аларны җитештерүнең 50 еллыгы белән котлады.
6-7 мартта Тат Агроэкспо сәнәгать комплексында эшлекле программа кысаларында авыл хуҗалыгы өлкәсендәге кичектергесез проблемалар турында фикер алышу узачак. Үзәк чара буларак Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының киңәйтелгән йомгаклау коллегиясе утырышы билгеләнгән. Анда киләсе елга максатлар куелып, үткән елга нәтиҗәләр ясалачак. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы шәхси ярдәмче хуҗалык алып баручы гражданнарның мини-фермалар төзүгә һәм нәселле тоналар сатып алуга чыгымнар өлешен каплауга гаризалар кабул итә башлауы турында белдерде. Гаризалар һәм документлар министрлыкта кабул ителә. Субсидияләр бирү тәртибе, сойлап алуда катнашу өчен документлар Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәсми сайтында урнаштырылды. Иске Чүпрәледә министр урынбасары Ноэль Залаков булып кайтты. Шулай ук әлеге чарада ил сагында туручыларны да искә алдылар. Чүпрәле районында яшәүчеләр даими рәвештә ватаныбыз сагында туручыларга гуманитар ярдәм җибәреп тора. Үткән елны районга яңа инвестор керде, ул Чистополье холдинг компаниясе. Һәм инде менә ул инвесторның ярты елда эшләнгән эшләре бик күп. Алар инде менә фермаларга ремонтлар ясадылар, кормат-центр, яңа кормат-центрны торгыздылар. Һәм инде күп кенә техника алдылар. Быел инде шул безнең иң төп максат ул кешенең түләү хак күләмен күбәйтергә. Дума депутаты Илдар Гыйлметдинов сессия утырышында махсус хәрби операцияның барлык катнашучыларына федераль сәясәт һәм ярдәм турында сөйләде. Всем сказал спасибо огромное за ту поддержку, которую оказывает наше население в виде гуманитарной помощи, в виде поддержки дополнительных каких-то инвентаря, оборудования для наших ребят, чтобы им лучше воевалось. Ну и, конечно, вы знаете, что был объявлен президентом о создании специального государственного фонда, деньги, средства которые будут направлены на всемирное обеспечение этих ребят. Это и пенсии, это и лечение, это и лекарства, это и трудоустройство, это и обучение, это и социальные выплаты. Ни одна семья не должна остаться без внимания государства. Ни одна семья. Районның авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре республиканы узган ел кыен хәлдә калдырмады. Игенчеләр 7 мең тонна ашлык җыйдылар. Альфред Хайруллин 7 ел элек 6 гектар җирдә җиләк үстерә башлаган. Бүген ул 50 гектардан артык җиләк җимеш культуралары үстерә. С других регионов приезжают, из Самарской, Ульяновской области, из Чувашии приезжают, много приезжает. Ну, помогаем. То, что мы сами достигли, какого опыта есть, уже делимся со всеми. Сетсау буенча республика Россиядә беренче урында. Слетта крестьян фермерлык һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар фермерлар лаеклы бүләкләрен алды. Механизаторларны, машина белән сыер саву операторларын, зоотехникларны билгеләп үттеләр. Иң яхшы терлекчелек эше өчен кубокны Цельна хуҗалыгына бирделәр. Әйбәт битердек. 560 миллион выручка, 1 гектар күчтә бисәлгән 96 мең. 96 мең гектарыннан 66 ярым центнер җыеп алдык. Шикәр чигәрендәреннән 600 центнер артык җыеп алдык. Бүген чәчүгә практически истәнгәнә китәбез. Бөтен әйбер бар, удовольствие бар, гысыйлар алган, техниклар булган, алаш техниклар алган. Менталип Миниханов берничә ел эчендә комплекс төзеп, урып җыю техникасы сатып алып, авылда үз эшен булдырган. Бүген ул чигендер, кишер һәм бәрәңге үстерә. Бәрәңгене тонналап Мәскәүгә җибәреп торалар. Республиканың балалар бакчалары һәм мәктәпләре дә килешү нигезендә аның белән хезмәттәшлек итәләр. Но без инде эшлибез бик качественный шундый орлыклар белән, качественный техника белән, технология белән. Монда, значит, менә минем улым инде Рамис, управляющий, он как профессор. Вот как врач прописал, что надо делать. Вот он, значит, это дело выполняет, исполняет. Там хоть таш яуса да, кар яуса да. Вот шул тәртиптә уңышларыбыз Аллага шөкер әйбәт, барсы да халык өчен. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән сау булашам. Татарстанлылар хәзер ешырак электрон коммуникацияны сайлый. Әйтик, республикада күчемсез милекне рәсмиләштергәндә электрон мөрәҗәгатьләр саны 1,5 тапкырга арткан. Гыйнвар аенда гына да 47 мең гариза алынган, бу узган елгы күрсәткечтән 6 меңгә диярлек күбрәк. Алар арасында ипотеканы теркәвенә гаризалар күп. Елның 1 ае нәтиҗәләре буенча аларның күпчелеген Росреестр нибары 1 көн эчендә теркәгән. Ә киләсе елдан башлап Росреестрда юридик затлар белән электрон хезмәттәшлеккә тулысынча күчү планлаштыралар. Сүз беренче чиратта төзүчеләр турында бара.
Башкалабызның милли китапханәсендә күренекле казах язучысы, драматург һәм галим Мөхтәр Ауезовның татар телендәге китабын киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителер. Әлеге басма Казахстанның Казандагы генераль консуллыгы, Казахстан Республикасы Тышкы эшләр министрлыгы һәм Казан университетының филология институты ярдәмендә бастырылган. Китапның эчтәлеге белән тулырак Искәндәр Гыймалдинов та танышып кайтты. Мөхтәр Ауезов күпмилләтле совет әдәбияты үсешенә бәяләп бетергесез өлеш керткән олуг шәхесләребездән. Аның иҗаты социалистик реализм алымының шиксез мөмкинлекләрен дәлилләде. Мөхтәр Ауезов беренче казах роман эпопеясын булдыручы, драматург, рус һәм Европа классикасын тәрҗемә итүче галим. В начале 20 века в Казахстане сложилась партия интеллектуалов Алаш-Орда. 20-нче гасыр башында Казахстанда Гыйлемләр партиясе төзелә. Мин әтием белән бик горурланам. Минемчә, нәкъ менә аның әсәрләре безнең әдәбиятка ярдәм итте. Ә Казанга инде без аның әсәрләре җыентыгын алып килдек. Бу безнең дәүләтләргә тагын да якынрак булырга ярдәм итәр дип ышанам. Язучының казанышы шунда ки, үткәндәге проза, драматургия, тәнкыйть әвәзе булмаган казах әдәбиятында үз иҗаты белән аларны жанр форматларын, гореф-гадәтләрен үзенчәлекле казах стилендәге мәктәпне формалаштыруга, үстерүгә ярдәм иткән. Таныш халыкның бөек улын моңарча да яхшы белгәннәр өчен әлеге китап хәтер яңарту булса, яшь буын укучыларга исә тулы бер дөнья ачарга ярдәм итәсенә шигем юк. Татарстан һәм татар халкы яңадан үзе өчен бийек казак язучысы Мөхтәр Ауезовны һәм аның әсәрләрен ача. Ни өчен яңадан? Чөнки совет заманында бу исем зыялыларыбыз арасында инде таралган иде. Һәм совет казак әдәбиятының бер үрнәге булып тора иде. Татар-казак халыкларының кардәшлеге бигрәк тә әдәби хезмәттәшлектә, бер-беренең әсәрләрен белүдә, мәдәни кодларны яхшы аңлауда чагыла иде. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яулыклары. Бүген 2 мартта эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләр өчен бушлай уку уздырачаклар. Анда катнашучыларга бизнес үсеше өчен акчаны кайдан алырга, финанс агымнарын ничек булдырырга һәм идарә итәргә кирәклеге турында сөйләячәкләр. Түләүсез дәрес бүген иртәнге сәгать 10-да Петербург урамы 28-нче йорт адресы буенча башлана. Әлеге чара кече һәм урта эшмәкәрлек һәм шәхси эшмәкәрлек башлангычына ярдәм ил күләм проектын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Татарстан Республикасы кече һәм урта бизнесына ярдәм итү турында тулырак мәгълүматны 524-90-90 телефон номері аша белергә була. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Опас районында Россиянең мәгариф отличнигы, язучы, 500-дән артык җырлар авторы Гөлнур Айзатның яңа китабы чыкты. Баллы кирпич дип исемләнгән китап ни турында? Ләлә Зайнуллина танышып кайтты. Мин менә шушы китабым белән үзебезнең нәселгә генә түгел, апасымның иң тырыш, иң булдыклы хезмәт сигән халкына баш ияргә килдем бүген. Апасның үзәк китапханәсенә Гөлнур Айзатның дуслары, туганнары, сабакташлары, иҗатын яратучылар, китап сөючеләр җыелды. Чираттагы иҗат җимеше Баллы кирпич китабы Опас районының үткәне белән бәйле. Гөлнур апаның әтисенең бабасы Ибатулланың тормыш юлына багышлана. Китапта сурәтләнгән кайбер вакыйгалар сәхнәләштереп тә күрсәтелде. Шул кирпич миңа сине яраштырды. Ömrüm şul kirpişke. Rahmetli olup uzdu. Bu әтием васияты да. Кызым нәселдә шушы бабайның исемен оныттырмау синең бурычың. Аны бүтән кеше яза алмаячак. Эзләнеп, бабай турында берәр мәкалә язарсың әле диде. Һәм 3 көннән әтием вафат булды. Мин менә 25 ел әтием белгәнгә, аны күңелемдә йөрттем, материаллар тупладым. Китапны тәкъдим итү бәйрәме матур хатирәләргә бай булды. Кичә Гөлнур Айзат сүзләренә язылган җырлар белән үрелеп барды. Аның хөрмәтенә бик күп җылы сүзләр яңгырады. Опас район җитәкчелегенең хөрмәтен Ринат Гыйлфанов, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мингазиев рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бу безнең районыбызның тарихын чагылдырган дип уйлыйм. Чөнки күбез күренеп тора, менә бу видео язмадан да күренде. Бик күп кенә күренекле биналар, хәзер дә алар халыкка хезмәт итәләр. Сезгә бик зур рәхмәт итәсем килә. Барлык райондагы оешмаларга да кергән, шәхси йортларга да кергән менә шушы кырылмаларны сез шушы матур зур китапта чагылдырдыгыз.
Автор тарихи чыганакларга, онлайн әңгәмәләргә, энциклопедик басмаларга, кулъязмаларга, туганнары, якташлары истәлекләренә нигезләнеп эшли. Бу китап фәнни китап, чөнки анда һәр герой яшәгән, яши. Алар барысы да фән тарафыннан, архивлар тарафыннан дәлилләнгәннәр. Шуңа күрә әдәби вариантта түгел, лирик вариантта түгел, шын фәнни китап. Без бабабызны шушында рухы белән күз алдында тотабыз. Һәм инде әлбәттә алдагы көннәрдә дә бу китапны балаларга өйрәтеп, нәселдән нәселгә буыннан буынга күчереп барабыз. Китапта урын алган кайбер мәгълүматлар, фотоматериаллар Опас туган якны өйрәнү музееннан алына. Баллы кирпич дип атала, ләкин аның кирпич эшләве, кирпичне төзүе, кирпичтән ниндидер төзелешләр ясау әлбәттә инде баллыгына булмаган, бик ачылып төшүле күп вакытларда булгандар. Ибәтулла картның тарихы, аның бездә бик күп музейда мәгълүматлар саклана. Шуңа күрә бу китапка безнең музейдан да билгеле бер күләмдә өлеш керде. Күп очракта андый архитекторларны бик алай искә алып та булмый, алар читтәрәк кала. Эш белгән хур булмас ди безнең татар халкы. Китап герое Ибатулла картның кулы хезмәт белүе аны ашлы да итә. Biz инде күнеккән менә татар ирләре, татар хатыны ниләр күрми дигән әсәрләрдән шундый усалрак, кырысрак татар ирләрен, әмма ләкин Ибатулла безнең күңелләргә менә шушы баллы кирпич аша шундый йомшак күңелле, гаиләне ярата торган, кайгыртучан әти булып, тормыш иптәше булып кирип калды күңелләребезгә. Кичә барышында Ибатулла картка багышлап иҗат ителгән яңа җирдә тәкъдим ителде. Бабайлардан мирас булып калган ташлар, алтын көмештән куйган акчалар, кулъязма истәлекләр изге бүләк. Ибатулла бабайның үзе суккан, яндырган, кирпичтән төзелгән хөкүмәт биналары, кибетләр төзелеше ягыннан кабатланмый торган йортлары калган. Алар бүгендә яхшы хәлдә кулланылышта. Әлеге китап ул биналарга мәдхия җырлаучы, туганлык җибләрен, гырыф-гадәтләрне балаларга, оныкларга тапшыручы. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Опас районыннан. Мәктәп укучылары өчен Россия мөмкинлекләр иле президент платформасы проекты «Большая перемена» озын тәнәфес дип исемләнгән бәйгенең яңа этабы старт алды. Казан шәһәрендә әлеге проектның үз форматы тәкъдим ителә. Ул ничек үткәрелә һәм анда кемнәр катнаша? Озын тәнәфес үзенчәлекләрен Мөршидә Җихан ачыклады. Әнә шулай йөзләгән бала озын тәнәфес проектында үз мәктәбенең, гимназиясенең данын яклый. Казан шәһәре мәктәпләре гимназияләр арасында үткәрелгән ярышны сайлап алу турлары узган. Монысы шәһәр этабы. Турдан куып әзерләндек. 1-нче сыйныфтан алып, 10-нчы сыйныфка хәтле булган укучылар барысы да катнаша. 12-нче кызлар гимназиясе укучылары үз чыгышына нигез итеп Казан тарихына сәяхәт кылуны сайлаган. Без төрле номерлар күрсәттек, биюдә, җырладык та. Җыр бию нәфис сүз тулаем чыгышларының бер-берсен тулыландырып баруы жюри әгъзалары өчен аеруча мөһим. Озын тәнәфес фестивале балалар һәм укытучылар арасындагы багланышны тагын да ныгыта. Алар бергәләп бер сәхнәдә чыгыш ясый. Bütün балалар да бердәмлек белән менә берсенә булышалар, тырышалар. Шундый менә мин үзем дә татар тел укытучысы буларак химия укытучысы ролен уйныйм инде. Менә шулай тырышып дип позитив белән җиңәргә дип килдек. Бу юлы барлыгы 3 билем йорты укучылары чыгыш ясады. Һәр кайсы фестиваль өчен атап махсус программа әзерләгән. Максатлары бер: мәктәп, гимназияләрдә уку һәм укыту үзенчәлекләрен, милли мәдәни тормышны чагылдыру. Без бүген выступать итәргә килдек. Миңа монда бик ошады, монда бик кызык, күңелле булды. Мин театр модада катнаштым. Фестивальнең шәһәр этабы 7 мартка кадәр дәвам итә. Аннан гала-концертта гран-прига лаек булган билем йорты ачыклана. Озын тәнәфес Казанда үткәрелә башлаганга 10 елдан артып китте. Җиңгән мәктәпләргә, гимназияләргә шәһәр мэры Илсур Метшин 1 миллион сумлык сертификат тапшыра. Мөршидә Җихан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Билгеле булганча, быел Россиядә педагог һәм остаз, Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Шулың айдан башкалабыз Казанда төбәк-ара аулак үй көрәш дип исемләнгән проектының финал ярышлары һәм бүләкләү тантанасы булып узды. Проектның максаты халкыбызның гореф-гадәтләрен яшь буынга җиткерү, татар әдәбияты классикларын өйрәнү. Финал ярышында 4 мәктәп командасы катнашты, кемнәр җиңүче дип табылды. Бу турыда Фәннур Хәсәнов репортажында. Төбәк-ара аулак үй көрәш проектының финал ярышлары һәм бүләкләү тантанасы Казан шәһәре Идел буе районы татар телендә белем бирүче 18-нче гимназия муниципаль бюджет гомуми белем бирү учреждениесендә оештырылды. Республикабызда да Казан шәһәрендә дә бик күп чаралар үткәрелеп тора. Төрле тәрбия чаралары. Һәм шунысы гаҗәп елдан-елга кызыклы проектлар барлыкка килә. Менә бу аулак үй батыл проекты да шундый проектларның берсе. Әлбәттә, беренче караган чагында аулагы дигәчтә без гадәттә иярәнгән теге элекке усырдагы аулак өйләрне күз алдына китергән мөмкин. Ләкин бу ул элементларында үз иченә ала, аулак өйнең элементларында. Ләкин бу инде хәзергечә заманча татар әдәбиятына, татар мәдәниятына багышланган балдан тарту өчен барлыкка килгән проект. Аның тагы үзенчәлеге нәрсәдән проект ул менә балалар бакчаларыннан алып, ул мәктәп балаларында үз иченә ала, шул ук вакытта безнең өлкән кешеләр дип әйттек инде, аларны да үз иченә торган проект. Тагы бер үзенчәлеге бар, өлкәннәр белән бердән балалар тигез хокуклы булу күренә. Чөнки ярышларда безнең өлкәннәр дә катнаша бер команда булып, шул ук вакытта балалар да катнаша. Финал ярышларында Татарстан Республикасы Балык бистәсе муниципаль районы муниципаль бюджет гомуми белем бирү учреждениесе, Олы Елга урта гомуми белем бирү мәктәбе, Казан шәһәре авиатөзелеш районының 5-нче гимназия гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесе, Татарстан Республикасы Лаеш муниципаль районы Имәнкискә урта гомуми белем бирү мәктәбе, муниципаль бюджет гомуми белем бирү учреждениесе, Чувашия Республикасы Комсомол районы Урмай урта гомуми белем бирү мәктәбе, гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесе укучылары көч сынашты. Мен бер юлы берничә кимәнең койрыгын тота торган проект бу. Беренчедән милли горурлык тәрбияләнә. Бу бит инде бала менә шунда киләм диеп әзерләнә, һәм аның төп максаты китап укыту иде. Бу бит әдәби әсәрләр буенча бу аулагы батыл. Аның йөзек салышында сораулар. Гомумән анда тыслар шушындай. Һәм ул теге билеме бар меңне җиңәр дигән хәлгә туры килә. Ярыш программасы берничә өлештән оештырылды. Катнашачак командаларны каршы алганнан соң аулак үй көрәшнең финал ярышларын ачу тантанасы, җирәбә салу, ярышларда кем белән көч сынашуы ачыклау, ярышларны оештыру һәм финал ярышларына гомуми нәтиҗә ясау, җиңүчеләрне билгеләү. Безнең географиялар киңәйде, зона ярышларында 70ләп кеше татар әдәбиятын укый башлады. Аулак өйләргә җыелып утырабыз, уеннар уйныйбыз, гореф-гадәтләрне күрсәтәбез. Яшь буынга йөзек салыш уенында бирем урынына, йөзек урынына бирем чыга. Шигырьләр, була авторларны танырга кирәк. Һәм инде әдәбияттан сораулар алар барсы да дәреслектән, барысы да укыту программасыннан каралган. Уеннар рәвешендә без балаларга әдәбият китап укытабыз. Балаларга татар әдәбиятына, шулай ук халкыбызның күңел җәүһәрләре булган җырларына мәхәббәт уятабыз. Мәгариф министрлыгы хуплап алып, алар беренче көннән ярдәм итә башладылар. Бөтен дөнья татар конгрессы үзенең бүләкләре, китаплары, акыллы сәгать бүләк итте. Быел февральдә бүләгебез тагын да саллы булырга тора берса. Тимур Җәүдәтович белән очрашуда булган идем, ул яшьләр министры булган заманда, һәм без килештек җиңүче бер командага сәләткә юллама диеп. 2022 елның төбәк-ара аулак үй көрәш проектының финал ярышларына нәтиҗәләр ясалганнан соң икенче 2 урын Лаеш районы Имәнкискә мәктәбе һәм Казан шәһәреннән 5-нче гимназиягә бирелде. Беренче урынга Чувашияның Урмай мәктәбе лаек дип табылды. Гран-прине Балык бистәсенең Олы Елга мәктәбе укучылары яулады. Фәннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Бүген язның 2нче көне. Тиздән язның иң матур бәйрәмнәрнең берсе 8 март, халыкара хатын-кызлар көне җитә. Шул уңайдан киләсе атнада республикада 8 март көне өстәмә ял көне. Сишәмбе көн 7 мартта эш көне 1 сәгатькә кыскарак була. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тамам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студиягә кунакка Габдулла Кәриев театр артистлары Фәнис һәм Алия Калимуллиннарның килүе көтелә. Мин Шулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Иртәгә 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.